Хезмәткә дан скверында һәр өлкәннең, һәр тармакның алдынгыларының фотосурәтләре урын алган. Алар арасында төзелеш, мәдәният, спорт, мәгариф, сәламәтлек саклау өлкәсендә хезмәт куючылар бар. Һәр кайсы үз эшенең остасы. Татарстанда яшәүебез белән горурланабыз. Башка регионнарга да үрнәк булырлык күпме эшләр башкарыла, диде район башлыгы Альберт Хуҗин яңартылган скверны ачу тантанасында. Ел дәврендә үзен күрсәткән һәм инде менә почетка лаеклы кешеләребезне без ел сайын менә шулай бер елга шул почет тактасына сурәтләрне ләбезәйме. Без инде әйтәсем килә, сезгә бик зур рәхмәт хезмәтегез өчен. Biz indi sizin белән горурланабыз. Benim için kötülmən hal idi. Çünkü tuğan yoktan нәрсәдер ümit итү, ул бөтенләй урынсыз. Әтиәнине туган якны сойлап алмыйлар. Туган якка да әтиәнигә дә ярдәм итү, улдан килгәнчә аларга шәфкатьлек күрсәтү, игелек күрсәтү ул һәркемнең бурычы. Мөслим инде ул һәр вакытта ямьле булсын, матур булсын. Мин дә менә шу матурлыкка бераз өлеш кертә алсам, бик бәхетле булыр идем. Хезмәт алдынгыларының рәсемнәре ел дәвамында Мөслимнең үзәгелешен бизәячәк. Фотосурәтләр скверда урын алган райондашларыбыз ихластан горурлануларын белдерде. Бәләкәй генә өлешемне күреп бәяләгән өчен мин бик зур рәхмәтлемен. Бу алда да тагын да ныграк эшләргә, тагын да зуррак уңышларга ирешергә иттәргеч булып торыр дип ышанам. Алдынгылар аллисы ел сайын bu şulay bizning için zor vakıga. Kişi bit özünün ismin baribir halk tanıgın tili. Niş desek de biz baribir qanagat eğer de bizni tanısalar. Şuna göre meni bik kerakli bir dep sanıyorum. Ol maqtav qog'ozi nida yata endi stel üstünde yata. Lekin bit mana o'tgan bir kishi qaytgan bir kishi qaraydi. Bik kerak bir kishi ishlagash uni xalq bilirga tiyиш. Фидакар хезмәт куючы райондашларыбыз шул рәвешле хөрмәтләнде. Әлеге чаралар хезмәт кешеләрен алга табада намуслы эшләргә дип яңа идеяларга рухландырып торсын иде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.